Әссәламегаләйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Төрле төбәкләрдә яшәүче халкыбыз тормышында һәм яшәешендә булган кайбер вакыйгалар һәм яңалыклар белән бу атна дәвамында сезне мин, Инсаф Абдулла, таныштырырмын. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүгенге чыгарылышта Татарстан журналистлары Ульяновскида ике көнлек иҗади сәфәрдә. Никадәр кеше белән аралаштык, һәр кайсында эчке бер менә мин татар дигән әйбер ярылып ята. Менә шуны күрү миндә ниндидер эчке бер рәхәтлек хисе белән кайтам. Усть-Каменогорск татарлары яшәеше. Үз телебезне онытмыйбыз, сөйләшәбез. Үз тел ул үз тел. Мин татар булсам, мин татарча сөйләшергә тиеш. Киров өлкәсе Кызыл Алан авылы осталары. Балалар шунда чумалар, кичке унда уже э, әти-әниләре килеп, чак тартып чыгарып, өйләренә җылап-җылап кайтып китәләр инде. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. ТНВ каналының 20 еллыгы турында сөйләшүне дәвам иттерәм. Татарстан Республикасының дистәдән артык журналисты Ульяновскида ике көнлек иҗади сәфәрдә булып кайтты. Алар анда төбәкнең татар эшмәкәрләре белән очраштылар, Биләр мәдрәсәсендә, Өмет газетасы редакциясендә һәм Безнең Яңа гасыр телеканалы филиалында, мәдәният үзәгендә һәм татар тормышы белән кагылышлы байтак урыннарда булдылар. Ике көн дәвам иткән сәяхәт хөкүмәт йортында өлкә губернаторы Алексей Русских белән очрашу кысаларында тәмамланды. Боларның барысы хакында да тәфсилләп Рәмис Сафин сөйләр. Сембер Ульяновск төбәгендә журналистлар еш булып тора. Моннан берничә ел элек татар матбугат чараларының Бөтенроссия фестиваленә дә башлангыч нәкъ менә Ульяновскида салынган иде. Менә бүген Казанның дистәдән артык газета-журнал һәм телевидение хезмәткәрләре кабат Ульяновскида. Каләм ияләре өчен ике көнлек программа шул чаклы тыгыз һәм күпкырлы итеп төзелгән иде. Кем әйтмешли, бер генә минут та бушка узмый. Кунаклар Ленин исемен йөртүче китапханәнең 175 еллык юбилеена да туры килде. Әлбәттә, татар журналистларының монда килүе юбилей өчен түгел, ә биредә Акчуриннарның гаилә китапханәсеннән алынган 200 гә якын китабын күрер өчен иде. Книги в основном на иностранных языках, по большей части на французском языке, но на немецком языке есть словарь Брогауза и Фрона практически полный. Это два наименования журнала «Былой» и «Исторический вестник», которые, по всей вероятности, Акчурины выписывали. Это книги по истории, книги по истории религии. К сожалению, на татарском языке, на арабском языке книг, которые, скорее всего, были в библиотеке Акчуриных, но до нас они не дошли. 200 елга якын тарихы булган бу борынгы китапханәдә Акчуриннарның гына түгел, ә нәсел тамырлары татар булган Языковлар, Карамзиннарның да байтак кына сирәк китаплары саклана. Сирәк китаплар бүлегенә килеп эләккәчтен, монда Языков та, монда Карамзин да, монда үзебезнең татар сәүдәгәре Акчуриннарның революциядән соң дәүләт хисабына алынган китапларының китапларын күреп бөтенләй шаккаттык без, чөнки шул китапларны тотып карау ул ниндидер искиткеч хисләр уята. Һәм менә инде алар укыган, алар тоткан китапларны күргәч, бөтенләй үзебезнең халык өчен, үзебезнең халык вәкилләре өчен шул хәтле горурлык хисләре уяна. Россиянең атказанган укытучысы Әсгать Фаизов шәһәрнең 28 нче мәктәбен 1989 елдан бирле җитәкли һәм шул көннән бирле мәктәптә татар теле һәм әдәбияты дәрес буларак укытыла. Бүген әлеге мәктәптә 712 бала укый. 110 баласы, ун бала өйрәнә инде татар телен. Беренче класс сыйныфтан алып, унберенче сыйныфка хәтле. Ну, унберенче, тугызынчы, унынчы, унберенче сыйныфлар, конечно, инде бик балалар зурлар өйрәнгеләре киләми, аларга ничектер как-то По-другому без аларга подходим. Моннан 16 ел элек өлкә мөфтияте шәһәрнең Идел аръягы районындагы бер ташландык бинаны алып, аны татар эшмәкәрләре ярдәмендә төзекләндереп, Биләр исемле мәдрәсә ачкан иде. Аны ел саен Идел буе төбәкләреннән егермегә якын малай тәмамлап чыга. Монда читтән торып уку бүлеге дә эшли. Әлеге кадрларны без мәдрәсәнең Коръән хафизлар әзерләү төркемендә төшердек. Мәдрәсә ректоры Ильяс хәзрәт Теләүлин белдергәнчә, менә бу алты-җиде яшьлек сабыйлар өч елдан изге Коръәнне тулысы белән яттан сөйли алачаклар. Әйтергә генә ансат бит, тулы бер китапны яттан сөйләү җиңел эш түгелдер, билгеле. Белмим, мин аларны биш, алты, җиде, сигез яшьлекләрдер алар, ләкин алар китаптан укыйлар һәм көйләп укыйлар, матур иттереп укыйлар. Менә истә калганы шул минем. Журналистлар бу көнне төбәкнең татар иҗтимагый тормышына, мәктәпләргә һәм мәчет-мәдрәсәләргә ярдәм итеп торучы егетләребез җитәкли торган предприятиеләрдә булып, аларның эше белән дә таныштылар. Әлеге мебель фабрикасын Буа егете Нияз Мифтахов 22 ел элек ачып җибәрә. Бүген монда 33 кеше эшли. Монда шушы Тәрәзәсе дә юк, пыяласы да юк дигәндә весь беткән инде монда. Бу безнең база Ульяновский втор ресурсы монда. Бу базаны мин үзем сатып алдым и кеше рәтенә китердем инде моны ясадым, ниттем моны үзегез күрәсез шулай итеп. И мебельный цех ачтык монда. Ульяновск өлкәсенең атказанган җиңел сәнәгать хезмәткәре Әсгать Мәликовның киемнәр тегү фабрикасы 2005 елдан бирле эшли. Алар теккән ирләр костюмнары илебезнең 50дән артык төбәгенә тарала. Кайчандыр бер кечкенә генә цех булып эшли башлаган Бастон фабрикасында бүген 300 гә якын кеше эшли. Соңгы вакытта якасы күтәрелеп торган татар егетләре өчен милли костюм да тегә башлаганнар. Зур спрос Казанда, Татариядә и безнең Ульянда да хәзер бик зур спрос шундый национальный костюм татарский. Хәзер менә мәчеткә дә күбесе киеп йөриләр шундый матур костюмнар. Без парадный, конечно, эксклюзивныйларны шундый матур цветлардан, вышивкалар белән ясыйбыз. Ә менә без хәзер Сембер татарлары өчен бик кадерле һәм тарихи яктан зур әһәмияткә ия булган элеккеге Лосевая, хәзерге Федерация урамында. Чыннан да, унтугызынчы гасырда биредә бик күп татар гаиләләре яшәгән. Шуңа күрә дә күрше урамда гына татар мәктәбе дә эшләгән. Этот дом Насибуллы Хамидуллина, купец, который торговал продуктами. Вот здесь дом Гафарова, купец тоже Гафарова. И вот здесь родился Бари Тарханов, но Тарханов его псевдоним театральный. На самом деле он Бари Гафаров, он родился здесь. И у него были масса соседей, ребят, которые в начале 20 века заниматься стали театром. Бу урамдагы Бахтиевлар йортында бүген өлкә диния нәзарәте урнашкан. Мөфтият озак еллар көрәшә торгач, татарлар яшәгән тагын ике бинаны кайтаруга ирешкән. Ә менә Акчуриннар салдырган мәчет әле һаман да хуҗаларына кайтарылмаган. Шунсы сөенечле, шәһәрдә яңа татар йортлары, музейлар һәм милли ашханә кафелары ачыла. Яңа шәһәрдә Рафаэль Нәҗметдинов тырышлыгы белән ачылган татар утары шуларның берсе. Андагы авыл йорты бик күпләрне үзенә җәлеп итә. Ә озакламый аның янәшәсендә генә Ислам мәдәни үзәге дә ачылачак. Гомумән, менә никадәр кеше белән аралаштык, һәр кайсында эчке бер менә мин татар дигән әйбер ярылып ята. Менә шуны күрү миндә ниндидер эчке бер рәхәтлек хисе белән кайтам. Казан кунакларының Сембергә сәяхәте өлкә хөкүмәте йортында тәмамланды. Алар белән өлкә губернаторы Алексей Русских очрашты. Сүз ике төбәк арасындагы үзара хезмәттәшлек турында барды. Төбәк җитәкчесе Татарстан журналистларының сорауларына җавап бирде. Очрашу азагында губернаторга татар түбәтәе кидерделәр. Ульяновскийдан Рамис Сафин, Татарлар. Көнчыгыш Казахстан татар мәдәни үзәге Усть-Каменогорск шәһәрендә 1996 елның октябрендә оештырыла. Аның максаты татар халкының телен, мәдәниятен, тарихын һәм гореф-гадәтләрен торгызу һәм саклау. 25 елдан артык вакыт эчендә үзәк яшьләрне әхлаки һәм гуманистик тәрбияләү, Казахстан Республикасында милләтара татулыкны һәм дуслыкны ныгыту эшендә зур өлеш кертте. Бүген ул ничек яши, Әдилә Төхбәтова белеп кайтты. Татарларның Казахстан территориясенә күпләп күченүе турында беренче мәгълүматлар 18 гасыр уртасына карый. Патша хөкүмәте аларга Иртыш линиясенә урнашырга рөхсәт итә һәм татарлар анда төзелгән ныгытмаларга юл тоталар. Шул вакытта Көнчыгыш Казахстанда татар бистәләре барлыкка килә башлый. Зайсан, Сарногай һәм башкалар. Бу Көнчыгыш Казахстан территориясендә урнашкан татарларның беренче агымы була. Первым потоком татар были купцы, ремесленники, служители медресе, значит, те, кто открывал первые медресе, первые мечети, вот на нашей территории. Построенные тут особняки, дома, первые кожевенные заводы, учебные какие-то заведения. Көнчыгыш Казахстанда беренче агымнан тыш татарлар урнашуның икенче агымы да булган һәм ул сәнәгать үсеше белән бәйле. Строились первые промышленные предприятия, свинцово-цинковый комбинат, титаномагниевый комбинат там. Ну и по всей нашей территории много промышленных предприятий. Среди первых строителей этих были, конечно, представители татарской национальности. Это и инженеры, и просто строители. Шулай итеп, ике-өч агым буенча Казахстанда татар халкы формалаша. Һәм 1999 елгы халык саны алу буенча Көнчыгыш Казахстанда якынча егерме дүрт мең ярым татар яши. Правда, с того времени значительно изменился состав в связи ну, со многими процессами, происходящими вокруг. Многие выехали за пределы территории, многих уже теперь по возрасту нет. Сегодня здесь основная масса татар представляет смешанное население. Моннан тыш, җирле татарлар билгеләп үткәнчә, ул елларда туган телен югалтуга ныклап урыслашу китергән. Әтием әйткән иде, Кызым, укы, укы урыс телене, кирәк була ул. Ләкин еллар узгач, кешеләр үз халкының туган телен һәм мәдәниятен саклавының мөһимлеген аңлый һәм әкренләп бергә җыела башлыйлар. Шулай итеп, 1996 елда Усть-Каменогорск шәһәрендә Көнчыгыш Казахстан өлкәсе татар мәдәни үзәге барлыкка килә. Үзәкне булдыру инициаторы, аның илһамландыручысы, педагогия университеты профессоры Исмәгыйль Шәмсетдинов булган. Вакыт узу белән үзәктә Сарман һәм Яшьлек иҗади коллективлары формалаша. Үз-үзен өйрәтүче баянчылар да үзәккә килә. Һәм 1998 нче елда беренче Сабантуй уздырыла. Шунысы кызык, шул вакытта сәхнә урынына аларда йөк машинасы булган. Кояш көлеп карый безгә, Көзләр чагыла, Елгаларда бозлар ага Диңгез ягына. Балаларның татар халкының мәдәнияте чыганакларын белүләрен һәм туган телне белү, берләшмәнең төп бурычларының берсе. Шуңа күрә 1997 нче елда үзәк янында татар мәктәбе оештырыла. Уку әдәбияте күп булмаса да, мәктәп укучылары татар телен белү буенча халыкара конкурсларда актив катнаша. Ә дүрт чыгарылыш укучысы Казан югары уку йортларын уңышлы тәмамлаган. Тамирис Шәрипова Усть-Каменогорск шәһәренә җиде ел элек Зайсаннан күченгән һәм шунда ук әнисе белән бергә җирле татар үзәгенә килгән. Мин татар үзәккә алты ел йөрим. Без монда җыр җырлыйбыз, татар теленә өйрәнәбез. Мин бик ошый. 25 елдан артык вакыт эчендә мәктәптә 400 гә якын бала һәм өлкән кеше белем алган. Монда алар туган телләрен генә өйрәнмиләр, ә үз халкының мәдәниятенә тирәнрәк чумырга тырышалар. Әлбәттә, җырлар һәм биюләр аша. Үзәкнең һәм татар мәктәбенең беренче юлчыларын аерым искә алырга да кирәк. Габделхак абыйга 91 яшь. Ул нәкъ менә унсигезенче гасырда ук Казахстан чигенә җибәрелгән татарларның беренче агымы булган Зәйсан татарларының токымы. Биергә армиядә хезмәт иткәндә өйрәндем, ди ул. Дүрт ел армиядә служить иттем. Соңыннан демобилизоваться ителсәм, массовик булып Зайсанда эшләдем. Сонда Дом культура, сонда катышып йөрдем. Бийләп, җырлап. Татар музыкаль мәдәниятен саклауны үзәк үз эшчәнлегенең мөһим өлеше дип саный. Аларның иҗади коллективлары төрле конкурсларда һәм фестивальләрдә катнашалар, ел саен Сабантуй һәм үзәкнең хисап концертын үткәрәләр. Татар көйләренә мәхәббәт чиксез, дип җавап бирә коллектив әгъзалары. В татарском центре я уже 22 года занимаюсь коллективом художественной самодеятельности. А чем нравится мне татарский центр? Мелодиями, татарскими мелодиями, наигрышами, вот этими изюминками, колоритом. Татар телене белсән, бик күп телне анларга була. Үз тел ул үз тел. Мин татар булсам, мин татарча сөйләшергә тиеш. Әдилә Төхбәтова, Татарлар, Усть-Каменогорск шәһәре, Казахстан. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Киров өлкәсе Кызыл Алан авылы осталары. Балалар шунда чумалар, кичке унда уже әти-әниләре килеп, чак тартып чыгарып, өйләренә җылап-җылап кайтып китәләр инде. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. ТНВ каналының 20 еллыгы турында сөйләшүне дәвам иттерә. Һөнәр утта янмый, суда батмый торган хәзинә диелгән халык мәкалендә. Ә тырыш татарларыбыз һөнәрле булуы белән дан тота. Кая гына барсак та, оста куллы милләттәшләребез белән очрашып, аларның хезмәтен сезгә дә күрсәтергә тырышабыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Юлыбыз Киров өлкәсе Кызыл Алан бистәсенә. Табигать үзе оста бит ул, аның һәр эше камил. Ә инде урман арасында урнашкан бистәдә агачтан матурлыклар ясаучы осталар булуы гаҗәп тә түгел. Вятка кырыенда ива бик күп. Шуны нитеп, плетеный киртә тоттым. Аннары шуннан китте инде полностью ике яктан урам шикелле минем. Бер метрлы плетеный плитә, аны баш башына чуен ниләр элеп куя менә. Бу Ринат Гыйләҗевның беренче эше була. Ул вакыттан соң инде биредә күп нәрсә үзгәргән. Һәм иң мөһиме, ул үзе өчен генә түгел, башкаларга да матур булсын дип тырыша. Капка каршында ни генә юк. Менә кеше узып китә, ой, ничек матур, ой, ничек матур. Бала-чагалар вообще уже әти-әниләре теге стрёп нитә, тегеләр җылыйлар бала-чагалар. Әйдә керәбез, әйдә керәбез, монда кереп чыгабыз дип. Шулай дигәч, канатланып эшлисе килә инде тагын. Но шулай стимул бирәләр инде. Бу үзенә күрә парк урыны да. Монда балалар уйнарга килә, гаиләләре белән ял итеп китәләр икән. Туган көннәр, бәйрәмнәр уздыралар, самавыр чыжлап тора. Ә май аенда Ринат Гыйләҗев ветераннарны чакырып бәйрәм оештыра. Соңгы елларда сугыш чоры балалары килә. Как җәй җитә, иртүк торам да, кичке сәгать унга хәтта уже монда инде, урамда инде. Миңа шундый җәй көне чәчәкләр ата, менә монда полностью чәчәк инде. Ринат Гыйләҗев үз вакытында 15 ел Себердә эшләп кайта. Аннан туган як үзенә тарткан. Монда кайталар, кибетләр ачалар. Ә бер вакыт кайгы килгән, яраткан хатыны вафат була. 33 ел бергә торган идек. Анда, ну, авыр, авыр еллар башланды инде. И болай булмый диеп, чем-то заниматься итәргә кирәк, шөгыльләнергә. Решил менә шундый эшләр белән заниматься итәргә. Ел саен өстәлеп бара. Үзем эшлим. Лаеклы ялда булса да, Ринат Гыйләҗев тик кенә ятып тора алмый. Һәр вакыт нидер эшләргә кирәк ди. Төрле авылларда булганда гел каранып күзәтеп йөри. Шуннан идеяләр туа, аларны тагын да үстерә. Ел саен хочется что-то добавить кешегә. Кеше, кеше сорый, ә нәрсә эшләдегез, быелны нәрсә ясадыгыз ди. Вот уже быелны уже минем ни тегермән шикелле әйбер ясарга кирәк менә. Анда липадан фигуралар вырезать итәргә инде. Әле планнар бар алда. Бар, бар, бар планнар. Ул күңелле икән ул. Кешегә күңелле, менә ничек күпме кешегә күңелле, син еще больше күңелле хочешь сделать кешегә. Бу йортта бөтен нәрсә агачтан эшләнгән минем эшем инде. Ишекләрне ясадым, тәрәзәләрне, түшәмләрне, стеналарны, әйдәгез узабыз. Мебель бөтенесе минем белән эшләгән. Баскыч. Илһам Халяпов та агач эшкәртүче оста. Йорт эчендә нинди җиһаз бар, барысын да үз куллары белән ясаган. Ә менә беренче эше ишек була. Агач эшенә 1996 елда энесе белән бергә тотынганнар. Без аңар йорт төздек. С нуля. Ике катлы. Отделка кирәге агачтан ясарга. Вот тотындык, станоклар ясадык, самодельный, андан безнең китте. Илһам Халяпов белеме буенча инженер-электрик. 20 ел Нократ аланында машина төзү заводында эшләгән. Ә инде 2005 елдан шәхси эшмәкәрлеккә күчә. Соңгы елларда исә бу шөгыле күңел өчен генә калган. Кечкенә вакыттан күпме мин үземне хәтерлим. Менә кулымда пычак, пычкы, рубанок, аның белән үземгә уенчыклар башта ясадым. Аннары мәктәптә укырга башладым, хезмәт дәресенә кердем. Анда мастерскойда минем күзем янды. Уйладым, менә мондый миңа булса станоклар, мондый булса миңа помещение дигәндә, Алла Тәгалә ишеткәндер, и менә бирде бөтенесен, Аллага шөкер. Идеяләрне төрле чыганаклардан ала, үзе дә уйлап таба. Ул гомумән сан артыннан кумый, аңа сыйфат мөһим. Һәрбер җиһазны җиренә җиткереп эшли. Диванларны ясадым. Бу актыгы эш. Соңгы эш, ниме. Ну, бер өч ел аларга. Озак ясаламы соң менә шундый диван? Озаграк уйлыйсың, ничек ясарга. Дизайн. Кеше бара да ала бит инде. Ник бөтен нәрсәне үзеңә ясарга кирәкми дип. Кайчакта ачу да чыгадыр инде. Ул әйтә, юк булсын, менә чын агачтан булсын, агачтан булсын, үзеңә ничек кирәк, үзең җайлап ясыйсың. Бөтен әйберне әйтә, яхшы дип әйт, булдырасың килсә, үзең яса. Бөтен эшне үзе белеп эшли. Алтын куллары күз тимәсен, субханалла. Кояшларым белән килсин миңа, килсин миңа. Син бит минем ике канатым. Татарда булганнан бар да була дигән гыйбарә яши. Илһам Халяпов 1992 елда Нократ аланында беренче татар ансамблен оештырган кеше. Үз вакытында концертлар куеп авылларга да йөриләр. Нократ аланында булган беренче Сабан туен уздыруда да хатыны белән аның өлеше зур. Аннан инде Кызыл Алан бистәсенә кайтып, мондагы татарларны иҗат дөньясына кертәләр. Шушы культура йортында Мирас дигән ансамбль оештырдык. Анда балаларны Илһам өйрәтте җырларга. Олылар да йөрде анда, олылар да йөрде, балалар да йөрде, концертлар куйдык. Татарча, татарча, татарча. Татарча. Һәм балаларга да өйрәтәсе килде инде. Без өйрәтмәсәк, аларны кем өйрәтә? Беркем дә өйрәтми. Балалар бакчасында өйрәтмиләр, мәктәптә өйрәтмиләр, чөнки без урыс җирендә яшибез. Быел Халәповларның тату гаилә коруларына 35 ел. Кызлары музыка укытучысы, уллары йортлар төзи. Гомумән, татар ат кебек җигелеп эшли дә белә, моңланып ял да итә, хәсрәтләрен тарата. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Киров өлкәсе, Кызыл Алан бистәсе. Тарихи кадр сәхифәсендә вакыт агышын 20 елга чигереп, республика телевидениесының тарихындагы истәлекле вакыйгаларны барлыйбыз. Сүзебез нигездә милли республикалар арасында беренчеләрдән булып, Татарстанның дөнья медиа киңлегендә заманча итеп татар һәм рус телләрендә тапшырулар күрсәтә торган ТНВ Спутник каналына багышлана. Сүз хезмәттәшебез Рөстәм Нәбиуллинга. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. ТНВ каналында реклама бүлеге оешкан елларда да һәм бүгенге көндә дә зур тырышлык куеп эшли. 2003 елның августында ТНВның бер еллыгын бәйрәм иткән көннәрендә булган кайбер рекламаларны сезгә дә тәкъдим итәбез. Ләкин, э, хөрмәтле тамашачылар, искәртеп әйтәм, бу сюжетларда бирелгән мәгълүматлар да, телефоннар да, адреслар да 2003 елның августына карый. Шуңа күрә отып калып шалтырата башламагыз. С 30 августа и до конца года всего за 25 рублей. Дисконтная карта торговой сети «Акбарс Холдинг» дает 5% скидку на все товары. С праздником вас, дорогие покупатели! Когда все только начиналось, у нас не было ничего, кроме мечты. И мы боролись за нее, с каждым годом становясь к ней ближе. Минуло время. У нас богатая история, мировое признание и право на гордость. Но все еще впереди. 60 лет нефти Татарстана. Это больше, чем праздник. «Спартак» – обувь из натуральной кожи для всей семьи в наших фирменных магазинах. Бүгенге көндә экранда реклама бүлегенең хезмәте сезнең күз алдында. Чыннан да алар нәтиҗәле, уңышлы эшли. Бу бик сөенечле. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, җибәргән мәгълүматларыгыз, хатларыгыз һәм шалтыратуларыгыз өчен зур рәхмәт. Милләтебез өчен горур булып, ана телебезне саклап гомер итик. Йорт җирләрегез имин булсын, хәбәрләшеп яшик. Сау булыгыз.